Минем өчен 100 елдан соң татарлар иң мөһиме татар телен онытмаска тиеш. Һәм татар телендә сөйләшергә, аралашырга, балаларын өйрәтергә, балалар белән аралашырга тиешләр. Татарлар космополит булыр, бик күп тел өйрәнерләр. Татар дигәнне теле может быть бик көчле булмаса да, именно татар каны дигән әйбер, ул барыбер дә миңа калса инде аны бик зурлап сөйләячәкләр. Әгәр дә без тырышсак, була дип уйлыйм. Безне кысрыклаган чакта без гел күтәреләбез. Шуңа күрә шулай дип уйлыйм. Минем уйлавымча шулай. Безнең милли университет булса иде, менә бигрәк тә әйбәт булыр иде. Һәм безнең тел минемчә ул кириллицадан латинцага күчерергә кирәк. Безнең халык бит инде ул теге өстән кушкан өйрәтә. Шуңа күрә өстән теге татар телен укытырга кирәк дип уйлыйм. Дәүләт оешмаларында татар телендә, рус телендә белергә тиешле кешеләр эшләргә тиеш дип уйлыйм. Шулай булса, менә бу 100 елдан соң саклану, 100% инде телнең үсәчәге дә 100%.